Dünyada күпме тел бар? Төрле галимнәр сүзләренчә, дөньяда 6-7 меңләп тел бар. Алар арасында 3 меңләп телдә нибары 10 мең кеше сөйләшә. Инглиз, Кытай, испан, урыс, француз һәм тагын берничә телгә бернинди куркыныч янамый. Алар дөнья күләмендә әһәмияткә ия телләр дип санала. Башка телләргә нишләргә? Русиядә 150дән артык тел бар. 2009 елда ЮНЕСКО алар арасында 131 телнең юкка чыгу куркынышы турында кисәтте. Ләкин рәсмиләр бездә милли телләр проблемнары юк дип белдерә. Чынында хәл ничек? Азатлык сораштырган тел белгечләре Русиядә милли телләрнең авыр кризис кичерүен әйтте. Милли телләр хәзер мәктәпләрдә дә мәҗбүри укытылмый. Бу исә аларның киләчәгенә зыян сала, ди белгечләр. 10 ел элек ЮНЕСКО югалу куркынышы янаган телләр харитасын әзерләде. Аңа 2,5 меңләп тел керде. Шулар арасында Русиянең 131 теле дә бар. 20-21 гасырда Русиядә 14 тел юкка чыккан. Алар арасында Камасин, Көньяк Манси, Көньяк Ханты, Сойот, Кирек кебек телләр бар. 23 телнең югалу ихтималы бик зур, ди ЮНЕСКО. Аларга алеут, карел, тофалар һәм шулым кебек төрки телләр дә керә. Куркыныч яны дип исәпләгән телләр исемлегенә ЮНЕСКО тагын 79 телне керткән. Моңа башкорт, чуаш, мари, эрзә, калмык, коми, ногай, удмурт, якут, чечен, кумык, ингуш, карачай-балкар телләре керә. Татар теленең диалектлары һәм сөйләшләре булган Сибир татар теле, Бараба татарлары теле дә юкка чыгарга мөмкин. Милли телләрне ничек сакларга? Белгечләр фикеренчә, уникаль рецепт юк. Шулай да төп корал җәмәгать урыннарында туган телдә күбрәк сөйләшергә. Аны гаиләдә, аеруча балалар белән күбрәк кулланырга. Милли телләрне мәгариф системында үстерергә. Сыйфатлы белем биргән мәктәп, университетлар ачарга. Милли телләрдәге контентны аеруча яшьләргә кызыклы булган өлкәләрне үстерергә һәм башкалар. 21 февраль дөнья буйлап ЮНЕСКОның халыкара туган тел көне буларак билгеләнә. Берләшкән Милләтләр оешмасы 2019 елны Асаба халыклар телләре елы дип атады. Бу туган телне тагын да яхшырак өйрәнергә, күбрәк кулланырга һәм үстерергә яхшы мөмкинлек.